Қайырлы күн, эфирда Татарстан хабарларының шараттағы махсус шығарылышы, студияда Фәнис Камал. Біз республикада тауыш беру барышын күзетуне дәвам итәбез. Бүгін ғұммен Россияда бірдәм тауыш беру күні түрлі дәрежедегі сайлаулар елінің барлық төбәкләрендә дә диярлек уза. Татарстан Дәүләт Советының 6-нчы шақырылыш парламентарийларын сайлый. Иртәнге сәгать 7-дән республика буенча 2811 участок ачылды. Алар кичке 8-ге кадәр эшләячәк. Иртәдән республика халкы участокларга агыла. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин бүгін Башкаладагы 116-нчы номерлы лицей бинасында урнашкан сайлау участогына килде. Парламент җитәкчесе кем белән селфи ясый, сайлаучылар белән нәрсә хакында сөйләшә. Бу хакта тулырак Гүзәл Әлимова. Күтәренке кәефтә хатыны Луиза ханым белән Фәрит Мөхәммәтшин 116-нчы лицейда урнашкан сайлау участогына сәгать 9-да ук килде. Тавыш биргәнчегә кадәр участок комиссиясе әгъзалары белән аралашып алды. Әлеге участокка 2300 сайлаучы беркетелгән. Бу бик зур участок. Ышанабыз, киләчәктә Татарстанда мәдәнияткә күп игътибар булыр дип. Я голосую за то, чтобы нам, пенсионерам, хорошо жилось. Хочется, чтобы наш Госсовет отстаивал права нашей республики. Фәрит Мөхәммәтшин бюллетень алырга бара, шул арада үз сайлау участогында тавыш бирүче күршеләре белән дә гәпләшергә өлгерә. Тавыш бирү кабинасында Мөхәммәтшиннар озак булмады, бюллетеньнарын бер тартмага салалар. Моннан соң Фәрит Мөхәммәтшин селфига төшеп күзәтүчеләрнең хәлләрен сорашты. Мөмкинлек килеп тавышын бирергә бар. Читтән караучылар, наблюдательләр, алар да менә аларга да мөмкинлек тудырылган. Утыралар, карап, игътибар белән бик тәртипле. Ышанам, безнең сайлаулар уңышлы, тыныч кына гадәттәгечә үтәр. Участоктан киткәнче Фәрит Мөхәммәтшин биредә үк оештырылган ярминкәне карарга да тукталды. Гүзәл Әлимова, Салават Мөхәммәдуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Республиканың 2811 участогында да иҗтимагый палата белән чиста сайлау корпусы күзәтүчеләре эшли. Алар сайлау барышын карап тора. Әйтик, Башкаланың 2-нче татар гимназиясендә урнашкан участокта 9 күзәтүче. Монда иҗтимагый палата вәкилләреннән тыш сәяси партияләрнеке дә бар. Алар сүзләренчә сайлау участогында хукук бузулар күзәтелми. Пока бернинди закон бузулар күренми, избирательләр киләләр, үзләренең сораулары белән мөрәҗәгать итәләр. Аларның мөрәҗәгатьләрен язып алабыз. Безнең 155-нче сайлау участогына 15 йорт керә, анда 2000-дән артык сайлаучы теркәлгән. Шулай ук махсус заявление язып килүчеләр дә бар. Күбрәк нинди кешеләр килә? Күбрәк өлкән яшьтәге кешеләр килә. Иртә белән эшкә китүчеләр күбрәк күзәтелгән иде. Хәзерге вакытта безнең йортларда яшәүче әби-бабайлар күбрәк. Сайлау участогында бәйрәм мөхите хөкем сөрә. Монда татар көйләре уйный һәм чәй белән сыйланырга мөмкин. Сайлауга килүчеләрнең кәефе яхшы. Мен дә килмәгән нәрсә була инде ул. Мен бер дә калдырган юк. Киләм сайлауга обязательно. Без кешебез килмәгән сайлау булмый бит инде ул. Это наша жизнь дип әйтик инде. Ул безгә касасы да битенесе. Важно, чтобы власть менялась. Важно, чтобы была смена власти, тогда будет страна нормально развиваться. Бергә сүзем бар, барда бәхетле булсын. Гел йөрибез. Безнең возрастта инде должна быть. Үз тавышын Россия коммунистлары партиясының Татарстан бүлеге сәркатибы Альфред Вәлиев тә бирде. Ул Казанның Җиңү проспектындагы 144-нче мәктәп базасында сайлый. Биргә хатыны һәм балалары белән килә. Альфред Вәлиев Татарстанның тотрыклылыгы өчен тавыш бирдем ди. Призываю сегодня всех татарстанцев прийти на... Мин барыгызны да сайлауларга килергә чакырам. Кемне сайласагыз да, Татарстаныбызның киләчәге, аның тотрыклылыгы өчен һәркем үз тавышын биргә тиеш. Роста партиясының Татарстандагы бүлеге башлыгы Олег Коробченко Чаллыда тавыш бирә. Аның сайлау участогы үзе укыган мәктәптә урнашкан. Мәктәп директорына бүген туган көне дә икән. Шуңа күрә Олег Коробченко сайлауга чәчәк бәйләме белән килә. Сегодня, как ни странно, осень. Көз булуга карамасам, бүгін шундый әйбәт һава торышы. Минем 3 дустымның туган көне дә. Шуңа күрә мин букет белән килдем. Мәктәп директорының туган көне, шуңа күрә кәеф күтәренке, һава торышы сөендерә. Сайлаудан соң гөмбәгә барачакбыз. Пенсионерлар партиясе җитәкчесе Виталий Смирнов та участокка барып кайтты. Ул Казанның авиатөзелеш районында урнашкан 10-нчы гимназиядә сайлый. Сайлауга яхшы кәефтә килүен яшерми.
Дома все хорошо. Иде барысы да әйбәт, дуслар шалтыратты, хәлләрне белеште, уңышлар теләде. Сайлаудан дин әхелләре дә шиктән калмый. Татарстан мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин башкаланың 279-нчы участогында үз тавышын бирде. Сайлауга күтәренке кәеф белән килүе мөһим. Тавыш бирү аша киләчәкне билгеләйбез. Мин дә бу бурычымны үтәдем. Илдә тынычлык булсын, иминлектә, муллыкта, бердәмлектә яшәргә язсын ди мөфти. Раббыбыз һәм безгә шундый мөмкинчелек биргән икән. Без аны кулланырга тиеш. Зараланмыйча, элеккеге вакытларга карасак, вакытлар авыррак иде. Шуңа күрә шөкер итеп, хәзер елына 20-30 мәчет ачыла. Шуңа күрә Раббыбызга рәхмәтле булып, без әлхәмдүлилләh дип әйтергә тиеш. Бүген Иннополис беренче тапкыр сайлады. Бу Россиянең иң яшь шәһәре. Монда бердән-бер сайлау участогы эшли. Бу тарихи вакыйга уңайыннан күккә төсле шар очырдылар. Шуңа карап, үз участокны табарга мөмкин. IT шәһәрнең ничек тавыш бирүен Фәйрүзә Мәҗитова күзәтте. Иннополиста парламент сайлаулары беренче тапкыр уза. Сайлау участогы мәктәп бинасында урнашкан. Монда яшәүчеләргә кайда тавыш бирәсе әллә каян күренеп торсын өчен мәктәп бинасы янында менә шундый шар өрдереп куйдылар. Ул төрле төстә булуы белән дә һәм зурлыгы белән дә чыннан да игътибарны җәлеп итә. Для того, чтобы наши жители Сайлау көнендә кайда барып тавыш бирергә икәнен белү өчен без шундый зур матур шар кабартып куярга булдык. Хәер, җирле халык булай да яхшы белә. Киләләр һәм үзләренең гражданлык бурычларын үтиләр. Иннополиста сайлау участогы иртәнге 7-дә ачылды. Беренчеләрдән булып сайлаучылар рәтендә Мария Белова 3 ел монда яши, икенче тапкыр тавыш бирә. Я прописана в городе Иннополис. Мин Иннополис шәһәрендә яшим, монда теркәлдем, беренче булып килдем һәм тавыш бирдем. Шул рәвешле конституцион бурычымны үтәдем. IT шәһәрдә 3 меңләп кеше яши, алар төрле төбәкләрдән, 220-се генә монда теркәлгән. Шуның кадәр кеше тавыш бирергә тиеш. Премьер-министр урынбасары Роман Шайхетдинов та монда тавыш бирергә булган. Моның өчен ул алдан махсус гариза язган. Яңа парламент шәһәрнең камилләшүе өчен яңа кануннар кабул итәр дип өметләнә. Роль парламента республики для Иннополиса непосредственно. Иннополис тормышында парламентның роле зур. Әлеге шәһәр дәүләт советының элеккеге составы законы белән барлыкка килде. Яңа депутатлар салымнарга, шәһәр төзелешенә карата яңа кануннар тәкъдим итәрләр дип уйлыйм. Иннополис Россиянең иң яшь шәһәре. Бу статусны 4 ел элек алганнар. Монда яшәүчеләр дәүләт советының яңа составыннан файдалы, уңайлы мөхит тудыра торган канун проектлары көтәләр. Фәйрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Республиканың иң яшь шәһәреннән Казанның иң яшь микрорайонына күчәбез. Салават күпере торак комплексында быел бер юлы 3 сайлау участогы эшли. Моңа кадәр ул берәү генә була. Бу аңлашыла да, чөнки микрорайон елдан-ел зурая. Хәзер монда 20 меңнән артык кеше яши. Алар ничек тавыш бирде? Руслан Хөснетдинов күреп кайтты. Моңа кадәр Салават торак комплексында бер генә сайлау участогы булса, быел инде андый участоклар саны 3 алар тигез итеп һәр урамнар билгеләнгән. Мисал өчен Айрат Арсланов һәм Сазлы урамнары 105-нче сайлау участогына карый. Халыкны ирактану комиссия әгъзалары каршыла, кирәкле участокны шунда ук күрсәтәләр. Иртә белән сайлауга килдек. Эш участок булгач, бик уңайлы, бик җайлы булды. Бик уңайлы, бик уңайлы. Шунда яшибез бит рядом, якында гына. Сайлаучылар арасында 102 яшьлек Марина Шорин да бар. Мөһим вакыйгадан калырга ярамый ди ул. Иң өлкән сайлаучыга чәчәк букеты бүләк иттеләр. От всей души вас поздравляем, Мария Семеновна. Безнең лицейның мәйданы участокка эшләргә мөмкинлек тудырды. Халык иртәдән агыла, бик теләп киләләр сайлауларга. Биредә үк теләге булган сайлаучылар гриппка каршы прививкада ясады алды. Руслан Хөснетдинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Һәр кешенең тавыш бирү хукукы бар. Хәзер республиканың 5 тикшерү изоляторында утыручы 1200 кеше дә сайлау хукукына ия. Махсус урыннарда гадәти сайлау участогыннан нинди аермалар бар соң? Менә Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Биредә сайлау участогы бер нәрсә белән дә аерылмый. Бүлмә, комиссия, кабина бара, тик ишекләр һәм тәрәзәләр генә рәшәткәле. Барысы да оешкан төстә эшләнә. Берничә кеше керә һәм гражданлык бурычларын үти. У нас был организован в следственном изоляторе избирательный участок. Казанның икенче тикшерү изоляторында 370 кеше, шуларның 320-дән артыгы сайлау хукукына ия. Биредә беренче мәртәбә сайлауда катнашучылар да бар. Андыйларга бүләккә сувенирлар бирелә. Барлык изоляторларда мәгълүмат таратылган, сайлау участогы өчен махсус урыннар әзерләнгән. Шулай ук сайлау комиссиясе эшчәнлеге өчен бөтен шартлар булдырганнар. Более 150 обвиняемых, подозреваемых
Җинаять башкарма инспекциясендә исәптә торучы 150-гә якын шикләнелүче һәм гаепләнүче һәм Казанның төзәтү үзәгендәге мәҗбүри эшләргә хөкем ителгән 30-га якын тоткын сайлау хукукына ия. Шулай ук өй арасында булучылар да үзенең туры урыны буенча участокта сайлауда катнаша ала. Сайлау участогының эш графигы шул ук. Иртәнге 7-дән кичке 8-гә кадәр Татарстанның 5 тикшерү изоляторында 1200-гә якын кеше шикләнүче, гаепләнүчеләр тавыш бирә. Ябык сайлау участогы Казаннан тыш Бөгелмә, Чистай, Мизре шәһәрләрендәге изоляторларда да оештырылган. Илдар Сафиуллин, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Без хәзер сайлауның бердәм мәгълүмат үзәгенә күчәбез. Анда хәбәрчебез Гөлназ Сайфетдинова эшли. Гөлназ, әле сезнең яңа үзәк сайлау комиссиясе рәисе Мидхәт Шаһиәхмәтов чыкты. Ул нинди мәгълүмат җиткерде? Хәерле көн, Фәнис. Бердәм мәгълүмат үзәгендә мәгълүмат артканнан арта бара. Бер артлы матбугат конференцияләре уза. Монда инде унлап кеше белән аралашу булды. Үзәк сайлау комиссиясе вәкилләре дә, партия әгъзалары да журналистларның сорауларына җавап бирә. Берничә минут элек кенә үзәк сайлау комиссиясе рәисе Мидхәт Шаһиәхмәтов соңгы мәгълүматны җиткерде. Бу минутка булган беренче мәгълүмат сайлаучыларның активлыгы турында һәм гадәттәгечә авыл җире активлык күрсәтүен билгеләп Үзәк сайлау комиссиясе рәисе. По состоянию на 10 часов в Татарстане явка по выборам депутатов Государственного совета составляет 14,14%. Традиционно очень активно идут у нас избиратели на избирательные участки в наших сельских районах. Это Апастовский район, Арский район, Аднинский район. Значит, в городах у нас явка чуть поменьше, но если в целом взять и сравнить явку, которая была у нас в прошлом году на выборах президента Российской Федерации, вот я могу сказать, у нас в 2018 году на 9 часов явка по выборам президента Российской Федерации была на уровне 15,98%. Бердәм үзәк иртәдән эшли, инде әйткәнемчә, монда партия вәкилләре дә булырга өлгерде. Сайлау барышы хакында үз фикерләрен җиткерделәр. Выборы в Татарстане, они в нашей стране самые организованные. Я участвовал в разных выборных кампаниях, в том числе и на дальневосточном парпосте нашей страны, на Сахалине в 2017 году. Поэтому есть чем сравнить. Очень высокий уровень организации, с каждым годом он растет. Здесь нет таких мелких нарушений, как в других регионах. Дәүләт советына сайлаулар белән бергә яшьләр парламентына сайлаулар да бара. Инде бу хакта яшьләр эшләре министры сөйләде. 444 человека заявились на 100 мест в молодежный парламент. Для нас это, безусловно, честно вам скажу, больше, чем мы ожидали. Но самое главное, обратная связь и такое откровение, что впервые мы предоставили 20 мест для самовыдвиженцев. Бердәм мәгълүмат үзәге төнге 10-га кадәр эшләячәк. Без соңгы мәгълүматларны күзәтеп барачакбыз. Алдагы чыгарылышларда сезгә дә җиткерербез. Фәнис. Рәхмәт, Гөлназ. Турыдан туры эфирда минем коллегам Гөлназ Сайфетдинова иде. Сайлауга бөтен үй белән Казанның берничә урынында бүген ишек алды бәйрәмнәре дә үтте. Нәкъ советлар заманындагыча гармон күңелле җырлар һәм табын корып йортта яшәүчеләрне безнең ишек алды программасы берләштерә. Халык яңа программага үз тәкъдимнәрен дә кертә. Күмәк көчнең таулар күчерүе турында Рәмзилә Гафиятуллина. Если хочешь жить достатки, чтоб бизнес получить, чтобы было все в порядке, голосуй, ты не ленись. Сайлауга бәйрәмгә баргандай, татлы күмәчләр, кайнар чәй, күңелле җырлар белән халык тавыш бирергә барырга әзерләнә. Кәйфләр ничек? Кәйфләр бик шат, бик әйбәт, бик күңелле. Минусинская урамы беренче йортта яшәүчеләр бүген кояш белән бергә торган тормышын үзгәртергә теләсәң, йоклап ятырга ярамый диләр. Ә бүген иң кулай вакыт безнең ишегалды программасының ничек башлануы халыкның активлыгыннан тора. Самое главное, потому что безгә иң кирәге асфальт, югыйсә йөри торган түгел, балалар өчен таганнар, таулар ясасалар да әйбәт булыр иде. Бездә кичкенәләр бик күп, әмма уңайлыклары җитми. Йорт тирәсен тәртипкә китерсәләр, алар мондай урам бәйрәмнәрен ешрак та үткәрергә әзер. Для них это праздник души. Өлкәннәр өчен мондай очрашулар җан азыгы кебек. Уңайлыклар булса, мондай чараларны традициягә әйләндерер идек. Бүтән ышаныч яңа республика күләм программага, аны тормышка ашыру өчен киләсе 3 елга 50 миллиард сум бүленә. Наш двор был очень красивый. Үзебез яшәгән йорт тирәсен уңайлатасы килә бит. Анкетадагы бөтен пунктларда бик әһәмиятле, депутатлар безнең теләк тәкъдимнәрне ишетер дип өметләнәм.
Программаның үзләренә килүен Габишев урамында яшәүчеләр дә көтә. Мондағы йортлар узган гасырның 80нче елларында ук төзелгән. Уңайлыклар да иске. Бер нәрсә юк. Анда менә бу әйләнә торган әйберләр вообще күгәреп беттеләр инде. Йөри торган түгел. 25 А белән 25 Бның арасында асфальт. Анда нигә башасаң, кибеткә барасаң, абрын бигыласың. Кемгәдер машина кую урыннары әһәмиятләре, кемгәдер яңа майданчык. Анкетада әнә шул сорауга җавап бирәсе. Нәтиҗә озак көттермәячәк. Мы здесь живем. Монда безнең балалар яши, шуңа да ишек алдының нинди булуы безнең өчен бик мөһим. Битараф кала алмыйбыз. Күмәк көч тау күчерә диләр. Бергәләп тырышсаң, ишек алдында тормышны да үзгәртеп булырына ышаналар. Барысы да безнең колда. Рәмзил Гафиятуллин, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Тавыш биргән сайлаучылар бүген төсле беләзек ала, аның белән кайбер мөмкинлекләрдән файдаланырга да мөмкин. 8 көненең 8 төрле мөмкинлеген Рания Абдрахманова ачыклады. 8 сентябрь көнне 8-ле саны сезне көне буе озатып йөрәчәк. Моның өчен сайлау участогына килеп тавыш бирергә генә кирәк һәм ял көненә 8 төрле мөмкинлек ачыла. Моның иң беренчесе әлбәттә гражданлык хукукларын үтәү. Моның өчен сезгә мин тавыш бирдем дигән төсле беләзек бирәчәкләр. Икенчедән участокка килгәч иртәдән үк концерт тыңларга мөмкин. Өченчедән читкә китмичә генә яшелчә, җиләк, җимеш өйгә кирәк ярак сатып алырга була. Дүртенчесе үзебезнең ишек алды проекты турында фикереңне әйтеп анкета тутырырга. Сайлаган өчен бирелгән беләзекләр ярдәмендә бу көнне җәмәгать транспортында бушлай йөрергә мөмкин булачак. Моннан тыш сайлау участокларына кадәр 40 өстәмә автобус җибәреләчәк. Бу көнне транспортның эш вакыты да озайтыла. Әлеге автобусларга утырып менә шушында Казан-Арена стадионы янына килеп булачак. Биредә исә 7нче бонус сайлау көненең иң күңелле өлеше көтә. Әлеге мәйданда стритбол зонасы, экстрим мәйданчык, батутлар һәм төрле остаханәләр булачак. Җырларга яратучылар өчен халык караокесы, хәрәкәтләнергә яратучылар өчен бию студиясе эшли. Моннан тыш әдәби ишек алдында шигырьләр тыңларга һәм сөйләргә мөмкин булачак. Бу көндә киң масштаблы концерт программасы көтелә. Танылган артистлар чыгыш ясаячак. Бәйрәм кичәсенең төп йолдызлары Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимов, Россия эстрадасыннан Ночные снайперы белән Любэ төркемнәре чыгыш ясар дип көтелә. Әлбәттә, мин бәхет сайлыйм дигән гастрономия фестивале булачак. Биредә Лейна, Фирдус Тямаев, Казан егетләре, Гүзәлем һәм Салават Миңнехановны көтәләр. Түбән Камада спорт бәйрәме. Шул рәвешле 8нче бонус. Яхшы кәеф белән яңа эш атнасын башларга да була. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Данил Филатов. Яңа гасыр каналы. Әлегә менә шундый хәбәрләр, сайлаулар барышын Татарстан хәбәрләренең киләсе чыгарылышында 7нче яртыда белерсез. Яңа гасыр каналында гына калыгыз.